Қадірлі тыңлаушыларым, қабат ұшырашуыбызға бик шатмын. Бүгін мен İstanbul татарларына бағышланған әсәремне оқуна дәвам итәм. İsmet абый. Мәхмәтләр яши торган урамда газета, журнал, комикс китаплары сатыла торган мөгъҗизаи урын, баккал, безнеңчә әйткәндә кечкенә кибет бар. Мәхмәт урамдаш дуслары белән күпчелек нәкъ менә шуның каршында кайнаша. Оларак малайлар яки күрше-тирә урамнардагы ярамаслар, тәртипсез килеп бәйләнә башласа, баккалчы агай хәзер калын тавыш белән кычкырып тегеләрне куркыта. Кем минем кардәшләремне кыерсыта? Гомумән, күрше урам малайларыннан качарга шәп урын ул кибет. Анда алагаем зур суыткыч тора. Тегеләр белән берәр нәрсә бүлешә алмыйча низак чыкканда яки уйнаганда берәр гадетсезлеккә ачулары чыгып талашып китсәләр, җиңә алмасалар, Мәхмәт дуслары белән шуның артына кереп шыла. Баккалчы İsmet абый ачуланмас, каты сүз әйтмәс. Кибете алдында солтан сакчылары төсле күзе белән генә тирә-юньне күзәтеп тик утыра. Арттан кычкыра-кычкыра куып килгән малайлар таза бәдәнле, озын буйлы кибет хуҗасын күрүгә тавышсыз кала. Баккалчы абзыйның җитди йөзе, әзмәвердәй кыяфәте үк шүртләде. Нишләсеннәр? Шарасыз кире борылалар да китәләр. Кибеттәге суыткыч артына качкан малайлар белән исәп-хисапны башка вакытта ясарга уйлашып, үз урамнарына кайтып китәләр. Мәхмәтнең балачак көннәре шулай күп вакыт кала малайларының язмышына тугры калып, урам бүлешеп узар иде. Әгәр китап укымаса һәм баскетбол килеп чыкмаса, анысы тормышына бераз соңрак керде. İsmet абзыйның сакчы булудан тыш икенче яхшы ягы. Укырга яраткан Мәхмәтне баккалда һәрчак шатланып каршы алыр. Һәм ни укырга теләсә шуны бушка бирер. Бушка, әйе. Шулай булмаса малайга ни әтисе, ни әнисе акча җиткерә алмас иде. Мәхмәт китапларны бер көнне алып кайтып китә, икенче көнне китереп бирә. Шуның өчен ул иптәшләреннән башка кибеткә еш килә. Бу юлы да баккалчы İsmet ачык йөз белән каршы алды малайны. О, татар малай, килдеңме? Ни хәл, татар малае? Әти-әниләрең ни хәл? Мәктәпкә бардыңмы? Мәхмәт инде аңа җавап бирергә өлгерми, чөнки ул арада башка сатып алучылар кибетченең игътибарын җәлеп иткән була. Бераздан малай сатып алучыларын елмаеп узаткан кибетче абзыйның күзләренә текәлде. Шаккатуын яшерә алмый кычкырып җибәрде. İsmet абый, синең дә күзләрең кысык икән бит. Әле генә күргәннәр туздырып ташлаган газеталарны тезеп кую белән мәшгуль İsmet абыйсы җавапка рәхәтләнеп килде. Әйе шул, татар малае, әллә яңа күрдеңме? Мәхмәт комикслар булганда кибетченең күзләренә карап торсынмы инде? Әйе дигәнне аңлатып баш кына селкеп куйды. Аннары читкәрәк китте, балалар журналларын караштырырга тотынды. İsmet абзыйсы исә чәй өләшеп йөрүчеләрдән бер бардак чәй алды, урындыгын малай янына якынрак җиргә күчереп куйды. Шунда тәмләп чәен эчеп утырды. Үзе урамдагыларны тыныч кына күзәтте. Аннары яшерен хикмәт ачкандай серле басыңгы тавыш белән әйтеп куйды. Менә син татар малае. Мин дә татар малае бит. Мәхмәт İsmet абзыйсына кулындагы комикстан арылырга теләми генә күтәрелеп караган иде, гаҗәпкә калды. Комикс геройлары төсле Баһадир абзыйның әле генә көлеп торган кысык күзләреннән берничә яшь бөртеге сыгылып чыкты. Тиресе җилдә кояшта ашалып тупасланган яңакларга күренер-күренмәс кенә эс салып бик тиз юк булдылар. Абзый якында гына утырганга күрә Мәхмәт аларны ап-ачык күреп алды. Ул арада баккалчы чәен тагын бер кат йотып куйды һәм кабат телгә килде. Менә минем исемне беләсең? İsmet. Ә фамилиям? Бәкиял. Бәкиял. Ни дигәнне беләсеңме? Юк. Бәкиял. Кырым татарлары шулай әйтә аны. Казан татарлары телендә бик җил була ул. Минем бабайлар Кырымнан, Румыния күченгәннәр. Аннары Төркиягә килгәннәр. Күрәсеңме? Җилнинҗик әйбәт уйнатканнар. Бәк әйбәт уйнатканнар. İsmet абзыйның күзләре янә кысылды. Янә бер-ике бөртек күз яше сыгылып чыкты.
Bu yolu күз төбендәге җыерчыклар арасында югалдылар. Баккарчы үзеге билгән серне шишкәндә кырымчалап кабатлады. Бәк уйнатканнар елне. Бәк, югыйсә үзләрен бәк ел дип йөртмәсләр иде. Сен эше бетергәч, комикслар сайлап алган малайны, менә шулай, татар малае, белеп тор. Мин дә татар малае. Синең әтиләрең җәмгыять эшләре белән йөри. Син икенче юлы миңа татар җырларын алып кил, яме? Дип узатып калды. Исмәт Мәхмәтне хәтта укытучысына караганда күбрәк укытты төсле. Баккалындагы балалар өчен сатыла торган һәр төрле басманы укырга алып торырга рөхсәт итүе белән никадәр гыйлем бирде. Никадәр яңа дөнья ачты. Баккашы булудан тыш Исмәт абзыйның бүтән шәп һөнәре дә бар. Балыкка, балык тотуга исе киткән кеше көн сайын диярлек таң атканчы урамдагы 4 катлы өйләр түбәсенә чыгып караганда якында гына кебек күренеп торган, җәүләп киткәндә ярты сәгатьле вакыт алган мәрмәр диңгезенә балык тотарга бара. Яктыргач, кармаган чиләген күтәреп кибетен ачарга кайта. Үзләреннән арткан балыкларны еш кына күршеләренә өләшә. Шул исәптән Мәхмәтләргә дә эләгә. Исмәт абзый хатыны белән генә яши. Балалары юк. Ә менә аквариум балыкларын бала бакканнан ныграк карыйлар төсле. Мөгаен, дөньяда үз өйләре булган бердән-бер балыклар аларныкыдыр. Мәхмәтнең әти-әнисе күрше хакын хаклап һәм якын дуслары күреп Исмәт абыйларга хәл белергә бирештерә. Аны да ияртәләр әлбәттә. Бу мусафирлык бер үк вакытта нечкә күңелле, ярдәмчел һәм юмар җанлы баккалчы агайга, урамда уйнаган бала-чагага күз кылак булганга рәхмәт белдерү төсле иде. Мөхаҗирлек язмышына дучар милләт дәвамчыларына хас тумыштан күчкән сәләт, җирсу, югалту кебек ачык хисләрне күңелләре белән тоя белү исә, юллары кайда, нинди шартларда кисешмәсен, күзгә күренмәс элемтә җипләрен тиз үрә. Өлкәннәр сөйләнеп утырганда, кара малай аквариум каршысына утырып, судагы тормышка чума. Күзен дә алмый, берсеннән-берсе матур, тыныч җан ияләрен күзәтә. Салмак кына койрык селкеп йөзүләре, бер-ике бөртек җим төшүгә тынычсызланып, хәтта тавыш чыгармый гына сугышып алулары, бүлдерәп торган түгәрәк күзләре белән карап торулары, барысы да малайга кызык тоела иде. Улым, балыклар белән сөйләшәсеңме? Чәй эчеп утырган Исмәт абзый шулай ерактан балыкларын саклый. Алар сөйләшми? Сөйләшә, ничек кенә? Юк. Балык беләсеңме ни ди? Юк. Мин бик күп сөйләшәм, авызым тулы су, шуңа күрә сөйләгәннәремне ишетмисез ди. Улым ипләп кенә тыңлай, әме? Ярый, тәмам. Балыкларның аквариумы гадәти пыяла савытка бөтенләй охшамаган. Чөнки аның урамдагы өйләрнеке кебек түбәсенә кадәр бар. Гүя Исмәт абыйның балыклары пыяла савытка түгел, чып-чын өйдә яшиләр. Һәм үй салып бирүчене яхшы белә Мәхмәт. Алар торган өйдә иске катта яшәүче әнисенең бер туган энесе Харун абый. Соң ничек белмәсен? Исмәт абый кергән саен кабатлый. Кулларына саулык. Харун абзыйның ясаган өйне балыклар бик яратты. Бек яратты. Tamam. Киләсе бүлекләрдә очрашканга кадәр исән сау торыгыз. Укыды автор Айсирә Гәрәева Акчура.